Чираттагы кытлау хатыбыз Ульяновск өлкәсе Радищева бистәсенә юллана. Яраткан оныгын Юсупова Мәдинә Әббәсовнаны зур Ширкли авылыннан әбисе Сара Тагировна Ибраева 18 яшьлек онтылмаслык туган көн бәйрәме белән котлыйсы килә. Иртән торып, ике якка тылымнарын үреп, кай арада үсеп өлгергән балакаем бүген соңгы кыңгырау бәйрәменә җыена. Аның гомерендә бүген икеләтә зур бәйрәм. Яңа гына әйтерсең кулыбызга бер кочак булган бәхетебез Мәдинәбезне алган идек. Шулара 18 ел вакыт үтеп киткән. Мәдинәбез безнең уникаль сабый. Ул бик ягымлы, кеше кайгысы беренче чиратка куючы, дуслыкның хакын нык аңлаучы бала. Аның шул кадәр эчке дөньясы пак, кирләнмәгән, әйтерсең ул әкияттәге гүзәл фәрештә сыман. Бүген менә ул 11-нче сыйныфны тәмамлый. Алла бирсә, алтын медальгә лайык булырга тиеш балабыз. Тик алда җитди имтиханнар көтә. Бу сынауларны да уңышлы гына үтәргә язсын иде сиңа кызыбыз. Алдагы хыялыңны тормышка ашырырга, медицина уку йортына керергә дә насыйп булсын. Синдәй киң күңелле кешеләр ул тармакта эшләргә тиеш балам. Әнисе Айсылу һәм әтисе Әббәс дә бик ягымлы ата-ана. Алар икесе дә Аллага шөкер дин юлында. Мәдинә дә уразасын калдырмый тотарга тырыша. Ходай ризалыгы өчен намазларын укый. Әти-әнисе дә, мин әбисе дә, барча туганнарыбыз, дуслары да аның белән хаклы килеш горурланабыз. Балакайыбыз ике энесенә дә, икенче әниләре төсле сыман булды. Аларны үстерешергә ярдәм итте. Хәзер инде аларга да берсенә 13, икенчесенә 7 яшь. Кадерле оныгым, Мәдинә, күзләремнән яшьләремне сөртеп, сыкланып сиңа карыйм. Күзләрем генә тимәсен балам. Синдәйләр минем өчен бүтән юк сыман. Син йөрәгемнең тынычлыгы, шатлыгы, тормышым бизәге. Я бер Аллам, тормышыңда начар кешеләр очрамасын. Бар хыялларыңны чынга ашырырга язсын сиңа. Мәдинәмнең йөзләренә кояш күнгән елмаеп. Яшәмәсен иде балам гомереңдә моңаеп. Минем оныгым шикелле бүтән балалар сирәк. Үзе сабыр, үзе тыйнак, эзләп алырга кирәк. Раббым үзе саклап йөртсен сине гомер юлында. Язсын иде балакаем хыялларың ашырырга. Мин сине өзелеп яратам, котлыйм туган көн белән. Өлкән булып җитештең бит 18 яшең белән. Үзең инде хәзер булдың дәүләттә тулы шәхес. Алдатмасын гомереңдә, адаштырмасын нәфес. Гомер буе без сыкланып, горурланып яшиек. Бәйрәмнәрең белән котлап, матур җырлар бириек. Мәдинә, әбиегез Сара Тагировна сезне чын йөрәктән яратып, бүгенге икеләтә бәйрәмең белән котлый, бүләккә җыр юллый, кабул итеп ал әле. Баша герозлары, ұшмақ шәшәкләре, мин барыгызга да телим бала бәхете, кайгы хәсрәт күрмәсен балалар. Безне шатландырып торсыннар, безне куандырып йөзсеннәр Алла бирсә. Безгә һәр вакытта терәк булсыннар алар киләчәктә. Тормышны алга үтәреп, балалар туа. Агачта бит үсәр өчен тамырын суза. Саф чәчкәләрем, бәхет кошларым, тормышта зур таянычым siz balalarım. Saf şeşkelerim, bәхет kuşlarım, durmuşta zor dayanışım siz balalarım.
bulayır diyen burungular. Kız üsterigen aşılardı ıcımak kapkalar. Son şeşkelerim, dehit kuşlarım, durmuşta zor dayanışım, siz balalarım. Yaşagısız kuvanışta isen sağ bulun. Tırsın idi durmuşuguz bəxtke tulan. Saf şeşkelerin, bəxt kuşlarım, durmuşta zor dayanışım, siz balalarım. Saf şeşkelerim, bəxt kuşlarım, durmuşta zor dayanışım, siz balalarım. Durmuşta zor dayanışım, siz balalarım.